Иң уста Құр'ан укучы балаларны ашықладылар. Түбен Камада шираттағы топқыр Құр'ан уку бәйгесі узды. Онда егітлер һәм қызлар белән берәттән 7 яшқа кадәрге сабыйларды күш сынашты. Исхак Агылямов Құр'ан китабын кулына беренче тапкыр 4 яшендә алган. Бүген егеткә 14 яшь һәм изге китапны ул берничә тапкыр укып чыккан. Бәйгедә ул 30-нчы пәрәне яттан белүчеләр номинациясендә катнаша. Құр'ан мені үйрәтә әдәплеккә, чисталыкка һәм ничек яхшы ничек тәртипле яшәргә һәм Құр'анны укып торырга кирәк. Ул Аллаһның сүзләре и син бер хәрефкә 10 савап аласың. Кызым катнашырга кешеләр арасында күбрәк ятларга. Елда уза торган бәйгедә шәһәр генә түгел, район балаларда катнашырга теләк белдергән. Оештыручылар 90-га якын гариза кабул иткәннәр. 40 мала yazıldı. Kampanyandan, Yavarışalı'dan, Şengelşi, Taşlık avullarından yazılışlar buldu. Ondan sonra kızlara kelgende kızlar 36 bildi. Onlar da Kubisi indi Tübenkama şəhərindən. Her bir bala dağın Kur'an'ı yapıp çıksın diye maksat koymuyoruz. Biz koyarız her bala da Kur'an'ı dürüst indirip okasın için. Her bala da Kur'an'ın qaysı yerini açsa dağın onu dürüst indirip okurga tiyiş. Hem indi Kur'an bilen ol şuşlay dinge kilirge tiyiş, dinge kararmalar tiyiş. Biz tüm maksat indirip balanı dinge şakırılığını maksat koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-leyli idha saja. Гадәттә кызлар аерым залда чыгыш ясый. Сүзгә өстәп иң кечкенә катнашучы быел 3 яшьлек кыз була. Мине өйрәтте Коръанга әти дә, әни дә, бөтен гаилә дә һәм минем укытучы. Мин Коръанны кулыма беренче тапкыр 2 яшьтә алдым. Мин беренче сүрәне Фатиханы ятладым. Мин беләм 30-нчы җүзне почти. Соңыннан катнашучыларны пулау белән сыйлыйлар. Җиңүче балаларга бүләккә уенчыклар һәм көнкүреш техникасы тапшыралар. Рушния Сибатова, Евгений Лозаев, НТР яңалыклары.